әйтә улым, қойдарсың мұң деген жырны жырлай башлаганнар инде өстәл астында отырып. Икесе бергә. Әни кыз тапты дип алдашып та йөргән мәктәптә. Уйыштыра белгәннәр инде булар. Баланың тамагы тук, күңеле күренгән, йоклаткан килеш алып кайталар. Ой, нәрсә эшли белми дип сорагыз. Аларны инде нык эшләтеп үстердек. Мен хәзер әзрәк кыйынсынып сөйләйм. Мин ара каршы идем. Ә нишләп? Шул вакытта аның өчен борчылган идем. Теге шир битендә ул әйбәт түгел, шул ук артистка да тазалык кирәк бит инде. Халык мәхәббәте номинациясендә бәйге оештырылса, татар эстрадасында беренче урынны Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Тухватуллин алыр иде мөгаен. Кабатланмас моң, үзенчәлекле тавыш, талант турында гына сүз бармый. Ришат үтә дә тәртипле, тәрбияле, итәгатьле җырчы. Ришатны ничек үстерделәр икән? Бу хакта без бүген җырчы Ришат Тухватуллинның әнисе Розалия ханым белән сөйләшәчәкбез. Исәнмесез, Розалия ханым? Саңыз. Розалия ханым, Ришатка күчкәнче башта үзегез турында сөйләп китегез әле. Сез үзегез кайсы яктан? Без инде Ришатның җырларыннан Карамалы Гобәй турында ишетеп беләбез. Шулай да кайсы яктан, кем булып эшлисез? Айрат абый белән кайда таныштыгыз? Сіз Карамалы Гобәй авылын беләсездер инде. Җырлардан Карамалы Гобәйдән 8 километр ераклыкта Мәтәүтамак дигән авылда туып үстем. Ансы тагын да ныграк беләбез. Мәтәүтамак турында туры җыр бар. 8 километр без Карамалы Гобәй авылына йөреп укыдык. Бездә 8 класслы гына мәктәп иде. Карамалы Гобәйгә 9нчы класска укырга килдек без. Менә шунда без Айрат белән таныштык, шуннан бирле бергә. Беренче тапкыр очрашканыгызны хәтерлисезме? Хәтерлим, бер мәктәптә укыгач, без ишектә, теге керә торган ишектә очраштык. Мин аны инде сөйләйм, бөтен кешегә дә мин аның гәүдәсен дә күрмәдем, үзен дә күрмәдем. Только олы кара күзләрен генә күрдем дә, шунда гашык булдым аңарга. Димәк, ул сезнең беренче мәхәббәтегез, һәм сез бүгенгәчә бергә. Бергә. Аллага шөкер. Айрат абый кайда эшләде, кем булып эшләде? Айрат колхозда эшләде инде. Мин үзем башта балалар бакчасында эшләп йөрдем. Олы улым белән декретка киткәнче. Оннан чыккачтан заправкада эшләдем. Ришат туып, үсеп, бер 4-5 ел анда эшләдем. Аннан соң мине клубка чакырдылар. Шуннан бирле мин клубта эшлим. Ришат 8 яшенә кадәр төпчек малай булып үскән. Абысыннан кайсы яклары белән аерыла иде ул? Ниндирәк бала иде? Ришат шундай бөтен әйбергә дә шатлана торган. Теге бер төрле кунаклар яратадыр. Киң күңелле шундай бала булды инде ул. Аны абыйсы инде, абыйсы белән аралары 3 кенә яшь булса да, абыйсы тәрбияләде. Теге кырырак тотты инде. Тик шаян булгачтан абый кеше шул вакытларда ул алар инде, улым да минем җырлый. Шул теге әйтә улым, кайдарсың моң дигән җырны җырлый башлаганнар инде өстәл астында утырып. Икесе бергә. Ана кунаклар инде аларга теге күчтәнәш бирәләр, кәнфит бирәләр. Шуңа да кызыгып җырлаганнардыр инде. Нигә өстәл астында утырдылар икән? Уялып? Элек бит бала чаганы теге олы табынга утырту юк я. Шунда өстәл астында утыралар ялар. Шунда кәнфитләр ашап, җырлап. Малай кеше бит инде, нинди шуклыклары бар иде? Хәтерлисезме берәр бала чактагы шуклыгын? Шунда кызык хәлгә калган, көлеп искә ала торган үзегез. Шуклыкларын белмим, алар безгә килеп җитмәгәндер инде, без бит үзегез беләсез эштә. Аны күбрәк әбиләре беләдер инде, мәрхүмнәр булдылар хәзер. Шук инде, бөтен әйбергә шатланып, теге элекке балалар бит алар ничектер, менә әлеге кебек түгел, бик күп аермалар белән арасында.
Шу қонақ келгенін яратадыр. Ой, қонақ келсе, көршігіне кірсе де Ришат шотланадыр. Кіші ярата. Алайса менә әбиләре беләдер дисез. Әби бабай тәрбиясе дә күреп үскәннәр алайса. Үзегез эштә булгач? Үзебез эштә булгач, алар карадылар. Садик булгач инде. Без 6 ел бергә тордык. Биянам белән. Ул күбрәк алар карадылар инде. Без эштә чагында. Айгөл тугач, сеңлесе тугач, Ришат үзгәрдеме? Абый була белдеме? Айгөл тугач, алар Айгөл безнең ул ничектер бик озак туды дигәндәй, без табырга киткәчтендә больницада да бер ай яттык Айгөл белән. Тумады, шунда. Ул әни кыз тапты дип алдашып та йөргән мәктәптә. Көтү барган булгандыр инде. Ширләп шул больницага киткән хәтеремдә форточкадан башларын тыгып, икесе дә кызапкай. Шулай калдылар. Я Алла. Шулай бу. Әле вакытта бит үзилар юк, белмәгәнсездер, кыз буласын. Ул вакытта үзилар бар, нишләптер мине белмәделәр. Алайса көткән дә сеңел булган һәм сюрприз дә булган иде сезгә. Ул безгә сюрприз булды, чынлап та. Айгөл. Ике малай Айгөлне ничек караштылармы, тәрбияләштеләрме? Айгөл абыйлары карады. Алар аны коляскага салып китәләр иде. Алар аны карамаганнардыр инде. Кызлары көтүп торалар магазин төбендә. Шуна кызларга бирәләр дә колясканы. Теге кызлар йоклатып, шуна разалеп йоклады Айгөл дип китереп куялар. Но алып чыгып китүен алар эшне уйыштыра белгәннәр иде булар. Баланың тамагы тук, күңеле күренгән, йоклаткан килеш алып кайталар. Бер вакытны ул шул йоклады да, Айгөл торды да, колясканы алып чыгып китте Ришат. Менә йокыдан гына торды бала. Шуна бер ярты сагат үтмәде. Әни йоклаттым диде дә, тагын кертеп куйды колясканы. Менә шундай ни дә бар. Ул 5 минуттан Айгөл уянды уже, а Ришат юк. Табанын ялтыраткан инде. Табанын ялтыраткан шундай. Ни инде. Бәлкәйдән шук, әле дә шук бит ул, әле дә шаярга ярата Ришат. Без Ришатны анда итеп белмибез шул. Ришатны без инде сәхнәдә шундай интеллигентный итеп, затлы итеп күрәбез. Ә ул инде менә авылда үскән бала бит инде. Шуңа күрә авылда үскән бала ул эш белеп үсә андый балалар. Ришат нәрсәләр эшли белә, санап китик әле. Ой, нәрсәләр эшли белми дип сорагыз. Без аларны инде нык эшләтеп үстердек. Мен хәзер әзрәк кыенсынып сөйлим. Балаларны эшкә җыеп үстергәнбез менә әлеге балалар белән чагыштырганда. Нык эшләбезләр. Ул вакытта чөгендер бирәләр бүлеп, кешеләр 1 гектар ала, но обязательно 1 гектар инде. Но без 3-не 4-не алабыз, чөнки писүк бирәләр ул вакытта, шу писүкләрне сатып аларга киемнәр алып. Күп эшләделәр. Ише бакчада бар бит әле, бакчалар зур. Бакчаларны тоже бергә бәләкәйдән менә алар ничә яшьтә булды микән ул? Шул мәктәпкә кергәч тә эшли башладылар инде. Маллар да булгандыр. Маллар да, маллар. Аларны бит укытырга кирәк. Ул теге берәү икәү белән генә акча шап булмый. Шуңа күрә күп тоттык инде малларны да. Ринат белән Айгөл турында да сөйләп киттегез. Алар хәзер кайда, кем булып эшлиләр, кая яшиләр? Ринат авылда шул безнең менә әбиләренең төп нигезендә яши, 3 бала үстерәләр. Шул нигезне яңартып шунда яшәп калды инде. Шунда яшиләр. 3 балаларда да. 2 малай, 1 кыз. Сезнең кебек. Зур бакча, шул ук бакча калды инде аларга. Шул күп эшлиләр. Ринат инде шул машина төзәтеп, шундай ни белән. Бүтән эшне эшли бит. Менә андый балалар теге барыбер бүтән әйбергә дә тотыналар. Бүтән эшне дә эшләр. Шул Ришатта ул машинада төзәтә белә, бүтән эшне дә эшләр. Кулларыннан эш килә аларның. Кулларыннан эш килә. Айгөл? Айгөл бераз гына иркәрәк булды инде ул аңарга шул. Каз эләкте, каз биби карау. Башымнан азагына хәтлек суйганчы. Ну барыбер
эшләкте инде. Ал шул ук бакчалар, шул ук чөгендерләр. Туйып чыгып киттеләр инде авылдан. Хәзер инде Айгөл кияүдә, шулай ук инде бала тәрбияли. Менә сезнең балалар өчесе дә азмы күпме дәрәҗәдә иҗатка кагылышлы кешеләр. Сез аларны бәләкәйдән шулай дип үтеп үстергәнсез. Һәм гаиләдә инде Ришат кебек моңлы бала тәрбияләнеп үссен өчен, бу инде әнидә дә булырга тиештер дип уйлыйм, мондый моң. Сез балаларга кичкенә вакытта җырлый идегезме? Җырлый идем. Нинди җырлар җырлый идегез? Нинди җырлар җырлаганымны белмим. Ну, бәлле тирбәткәндә гел җырлый идем. Теге әбиләре инде тыңлап, матур җырлыйсың дигән мактаган буладыр инде. Ничектер безнең менә үземнең әнием дә, әтием дә минем җырлыйлар бит. Бездә ул теге ят әйбер түгел, бездә гел җырчылар. Менә бездә кеше килсә, кунакка чакыралар, анда гел җырлыйлар. Алар гына түгел, бөтен табын җырлыйлар. Һәркемнең үз җыры була торган иде. Менә шуның җырлары үзеңнең җырыңны дип, бергә дә җырлыйлар. Ә сезнең үз җырыгыз нинди иде? Мин мәтрүшкәләрне җырлыйм. Әзрәк җырлагыз әле. Хәзер җырлап булмыйдыр инде. Заправкада эшләгәндә укытучым килде инде Карамалга. Шуна исәнмесез, Фәрит абый дип. Теге анда бит инде ара bunday күп. Теге танымый. Мин әйтәм шулай, Габдракипова, сездә укыдым. Юк, аңламый инде. Шуннан соң үрелеп карады да диде. Мәтрүшкәләр бит. Менә сезне шул җырыгыздан хәтерләп калган укытучы. Мәтрүшкәләр бит инде. Үзегездән алдан җырыгыз йөргән инде. Мәтрүшкәләрне җырлаучы кыз дип. Мәтрүшкәләрне. Кичкенә вакытта Ришатны иҗат юлыннан китер җырчы булыр дип уйлыйдыгызмы? Андый уй башыгызга кирип караганы бар идеме? Ну, аларның телендә бар иде, но мин аңа каршы идем. Ә нишләп? Кеше эшли торган эштә эшләгез, мин үзем шул Казанда кайнагач, мин аның авырлыгын беләм бит. Бөтен кеше дә бит әле теге җырчы булып та китәрми. Уку белән дә, например, ул икенче һөнәргә күчәләр бит инде. Күп кешеләр авыр профессия. Шуңа күрә мин аларны андай өлкәдә күрергә теләмәдем. Хәтта Ришат бер интервьюда искә ала, эштән кайткач җырларсыз дип әйтә иде. Эшләп кайткач җырларсыз. Ират эше эшләгез, шофер, сварщик, шундай әйтәм. Кайткач җырларсыз. Шулай дип әйтәдер. Һәм шуңадырмы 16 яшендә Ришат сезгә дә әйтмичә Октябрь шәһәренә китеп, шунда музыка училищесына укырга керә. Ну, аның ул теләген мин белә идем. Ул миңа әйткән иде, шуннан безнең клубка бит инде артистлар күп киләләр. Музыка мәктәбенең директоры белән сөйләштем мин, Туймазының. Шуңа әйтә, шундай талантлы малай бар бездә. Ул вакытта инде шат сәхнәдә җырлыйдыр, җырлаштыргалыйдыр. Шундай малай бар. Мәйтәм, шанс поступить нигә бармы укырга керергә. Юк, бездә дә музыка мәктәбен бетергән кешеләр дә училищега керә алмыйлар, кайсы бирләр дип әйтте. Шуннан мин инде моны әкренләп теге канатларын бераз төшерә башладыгыз. Төшердем, Шуннан аның барыр теләге булды, укуын да әйбәтләтте ул. Теге эшлеләр, дүртлеләр белән укып килде дә, 9-нчы классны бетергәндә аның эшлеләре юк уже. Шуларны бетерде, үзе шул иптәш малае белән киткәндә, шуннан укырга кирдем дип кайтты ул. Музыка мәктәбен бетермәгән, шанслары юк дигән җирдән Ришат барып, бер үзе укырга кирип кайтты. Укырга кирип кайтты. Без аңа шамадык, мин әле бер егет белән шампанскийны проспорила, мин аны һама бирмәдем әле. Шампанскийны. Юк, мәйтәм булмый. Ул да кергән ди, укырга кергән ди. Шатландык инде безгә теге шатлык булды, но сез теләгәнчә булмаса да, теге ирләр эшли торган һөнәр булмаса да, сез сөендегез инде аның өчен. Сөендем, үзе теләп бит инде ул. Укый аламы, юкмы, кем белә, аны укырга кергән бит әле ул.
Шуннан ауыр болды инде аңара оқу теге общежитиеда бір күнде тұрмады. Недір білмеймін. Бетем. Біздің оқшабыз жоқ төлерге деп те қарадық. Бары ошыл өзі эшләп, квартирага түләп, квартирада тұрды. Общежитиеда тұрмады. Недір білмеймін. Менә музыка мәктәбе бетермәсә дә, Ришат инде ул берничә музыка коралында уйный белгән бит аңарчы. Ул бит аны үзлектән өйрәнгән. Һәм хәтта клубка алынган синтезаторында сезнең ауга Ришат алдырган дип әйтәләр. Ул ничек булды ул? Ничек шулай инструментларны шул кадерләп нитәдер, улар шул кызыгадыр. Теге баянга да, анда ул вакытта безнең бер шул баян гармон дегенде, шунан шул синтезатор булды, инде синтезаторны алып кайттык. Шунан авылда бер кем дә уйнамыйлар да. Бер атна утыргандыр. Бер атнадан соң уже кич ара башлады. Төбенә төшенде, бар бер өйрәнде. Каян аларда анда техник яктан анда техника бит инде. Бөтенсен укырга, белергә. Шайтып өйрәнде, анан уйный башлады. Башта инде авылдагы кешеләр үзе уйнамый бит инде ул, аны ни корып куйганнар да шунда. Әйдәгез сез дә шулай уйнап карагыз менә. Кырылган белән. Шуннан уйнап китте. Училищега аны алганнар бий белмей ул безнең. Анда бий дә белергә кирәк. Шуннан тегеләйтеп караганнар, лайтып караганнар, шундан теге дискотекада ничек бийсең дип. Шунда дискотекадагы ниләрен бий күрсәткән инде. Анан именно шул гармон баян белән. Шул хатлык моңлы итеп уйный дип алганнар аны. Ул именно аның җырлыйсы килә. Җырга тырышып укыды инде. Тырышып укыды. Менә укырга кергәч, Ришат сезгә икенче яктан ачылдымы? Шулай ук менә сез искә аласыз, ул инде эшкә дә урнашып, без аңа түгел, хәтта ул безгә акча белән ярдәм итә иде дисез. Менә шул квартирага түләргә кирәк. Ул бит белә бездә юк икәнен. Ана шундай ответственность булган ул балада инде шул вакыттан ук. Бездә акча юк, общежитиедә аны торасы килми, анда пичрак диде дә, все, бүтән бармады ул общежитие. Шуннан менә сез белмисез инде, Рифат Шарафутдинов дигән безнең Башкортстанда бик яхшы җырчы, аның курсташы инде ул. Аны да алды кырыена, алар бат икесе бергә тордылар. Шуннан инде ул теге төнгө клубташып акча эшли башлады. Безгә ярдәм итә башлады, үзенә генә түгел. Шуннан бирле ярдәм итә инде ул. Һәм менә кайчан инде, кайсы этапта дип әйтәм инде, Ришатның инде бик матур үзенчәлекле җырлавын сез дә әни буларак кабул иттегез. Кайчан булды ул? Моннан тәки җырчы чыга инде дип уйлап куйганыгыз булдымы? Башта бик авыррак җырлады инде ул. Башта Башкортстанда җырлап йөрде бит. Аңа бит әле тел дә уңайсыз. Телне дә өйрәнергә кирәк, башкорт телендә теге үзенең спецификасы бар бит инде. Анда халык яратты инде аны. Мин бер төрле нирәк Скептик. Теге бик ышанып бармадым инде башта. Анан соң менә шул Татарстанга чыгып киткәч, теге матур җырлары тыңлаш сандыгачлар, ниләр алар. Шунда уже без ышандык инде, ул дөрес сайлаган икән бу үзенең ялын дип. Ул бит инде бәйгеләрдә катнаша, анда җиңә башлый инде. Ришат Төхвәтуллин исеме әле яңа җырчы булса да, инде ул халык арасына шул арада кирип китә. Шул училищеда укганда бит инде анда Ришаттан да көчлерәк җырчылар бар иде. Шул республиканский конкурска буларны алып киттеләр. Машиналары булмагандырмы, инде әтисен попросить инде ул. Әти алып бара әле. Безгә әти инде анда якка кояп бара, ушында бара.
Нефтекамаға киттілер 2-3 егет бұлар музыка училищесінен. Кішілі жыршылар енді бар. Шунан бірсінің тамағы ауыртқан, екіншісінің таған нәрседір болған. И Ришат шунда шығыш жасап, недейдер номинация алып, жеңіп қайтты. Шектер шылай да Құдайның недейдер нейді бар, ярдәмі де бар деп айтасың келе. Мұны енді тыңлап қана қораға деп алып барған болғаннардыр. Әлі шығыш бәйгеде қатнашыға да түгіл, тыңлатып қана көрсетірге, жырлап қана қорарға. Жырлап қана қорарға дыр инде деп ойладым енді мен. Мына шындай нюанслар келіп шыққаш, аны жырлатқандар, ол жеңіп қойттан да. Недейдер номинация ол қойтты. Һәм шул вақытта енді сіз болашақ бола екен бұл деп ойлап қойғансыз. Недейдер Құдайның да ярдәмі бар деп ойладық. Бұл балаға мәйтем, мына бет. Хайырлысы. Өзі yolladır енді деп. Біз енді анасың. Біз қатышмадық енді ара, просто бек ышанып өтмәдік. Ришат бір интервьюда шулай деп әйтә. Эштә һәм хезмәттә минем өчен үрнәк ул әти. Әни минем иҗатымда илһамландыручым ди. Димәк инде сез әкренләп шулай ышанмыйча йөргән җирегездән төп киңәшчесе дә булып китәсез иҗаттаймы? Ул җырларны күбрәк музыка яклап түгел, сүзләр яклап. Әни сен бу сүз ошыймы? Бу шигырь ошыймы? Шул киңәшләшә инде мин белән. Сезнең сүзләргә құлақ сала, ул бит әле менә аның концертларында халык җырлары блогы да, ул да менә сезнең бер теләгегез дип беләм, шулаймы? Менә әле алар бит әле баланы туктаттылар. Мин әйтәм, "Я шул җитми, мин шул җитми." Шул блогыз. Ул шулай. Алайда алга бара бит инде хәзер әни. Андай нене тегеп кирәге юк дип әйтәсе килә. Минем кебек кешеләр, минем яшьтәге кешеләр телиләрдер дип уйлыйм. Миңа үземә җитми шул блог. Юк, минемчә башка кешеләргә дә җитмер, теге сезнең яшьтән дип кенә исәпкә алмасак да, чөнки ул балаларны да бит тәрбияләргә кирәк. Шундый җырларда тәрбияләргә кирәк. Ришатның ул җырларны җырлавы, аларны ул бит тагын яңа сугыш бирә. Ул халык җырларына. Тавышның неен мөмкинчелегендә шушы җырлар күрсәтә бит. Аны теге шалтыр бултыр җырлар бит, хәзер бөтен кешеләр җырлый инде. Менә ул именно аның мөмкинчелеген күрсәтә тавышын. Дип әйтәм инде. Хәзер күреп торасыз, икенчерәк эстрада, икенчерәк нигә бара бит инде. Концертларын курку хисе белән карыйм. Нотаны дөрес алмас, сүзләрен онытыр төсле. Аның белән залда утырып җырлый тыным хәлем бетә дип әйткәнсез. Әле дә борчыласызмы? Борчылам, әле менә симфоник оркестр белән ширләде, нык итеп ширләде, анда как раз именно связан белән, тавыш белән. Мин анда тыңламаганда инде, мин только вот менә так сидел. Дугада булдыгыз. Шулай дугада отырдым. Аллаһка шөкер әйбәт кенә җырлап чыкты. Аны Ришатны берәр ничек аерым башка төрле саклыйсызмы сез? Беләсезме, теге тавыш бит. Аның бит тавыш теге юкмы? Салкын тимәсен, җил бәрмәсен дип анда әйбер юкмы сездә? Юк. Бездә андай кайткач инде ул. Авыл малае кебек томатайга утырып чыгып китә. Жүгерә дә бит инде. Шул йөгерүдә ана нык ярдәм итә инде. Спорт. Спортны ярата да, без үзебез дә бер мәлне йөргән игәле. Ришатка ярыпмы? Юк, үзебез генә. Ришат өчен иң борчылган чагыгыз кайчан булды? Бала чактамы ул инде, үсә төшкәчме, менә нык борчылган вакытыгыз кайчан иде? Борчылган чагым ана теге мотоциклдан ягылып бит инде, башына утырып, ул вакытта бик нык интекте ул давление белән. Ул вакытта бик нык интекте аны шул ширләсә бит инде эштә ниедә. Карьерасы да булмай, шунда бик нык курктым инде мин аның өчен.
Анан жырлағанда битинде ол бошқа бирен. Ол ушул кимдир айткан инде аны дарулар белән делиштиләр, системалар бик күп илештиләр. Анан кимдир айткан, сени только йөгерү, спорт вытащить мынан коткарачак дигәч, ол менә йөгерә башлады, шуннан бирле йөгерә. Итеге давлениялары да әйгәтләнде. Аллаһка шөкер инде. Субханалла. Аллаһка шөкер. Шул вакытта аның өчен борчылган идем, теге шир битендә ул әйбәт түгел, шул ук артистка да тазалык кирәк бит инде. Бөтен планнарын моның җимереп ташлар дип уйлаган инде. Аллаһка шөкер, менә шул йөгерү, спорт, менә ул әле дә шул спорт режимында бит инде. Һәр көнне тора, йөгерә, ана душ. Шул нине тота. Ришат белән иң нык горурланган чагыгыз кайчан булды? Менә концертлар әйбәт үтсә горурланам инде. Сез концертларны беренчесен карарга үзегездә Уфада барасызмы? Кайда сез аның беренче концертын кая карыйсыз? Кайсы шәһәрдә? Ничек тур килә инде. Күбрәк үзебездә инде ягын. Туймазда, карыйбыз Октябрьскийда. Октябрьскийда укытучылары, анда теге таныш кешеләр инде. Шул хәтләренә ниләр кебек Ришатка Уңыш елмая. Уңышы укытучылары, хоманалар, шул укытучылар белән нидә торалар интәдә. Сөйләшәләр, алар аның уңышлар өчен шатланалар. Шул Ришат та үзе дә ярдәм итеп тора аларга. Кайда сүз белән, кайда булай ярдәм итеп тора. Ул әле дә шөгыльләнәме укытучылар белән? Менә аңа бит тавышын вакыты булганда бик яхшы укытучылар бит инде. Галия Закировна Мусина. Шул тавыш белән генә эшли торган. Алар әле дә элемтәдә, менә агарга ничектер уңыш елмайды инде ул якка. Анда төрле укытучылар бар. Менә ул именно шул Закировна укытучысы, шул ул инде Филюс кебек буласы килеп башлаган иде бит инде. Ришатның гаиләдә кайсыгыз белән серләре уртак? Сезнең беләнме, әтисе беләнме, әллә абыйсы я сеңлесе беләнме? Кем күбрәкме? Кем белән серләре? Менә алар барсын да сөйләмиләр инде, дип уйлыйм мин. Үзара кем белән, абыйсы белән күбрәк серләшә микән, сеңлесе Айгөл беләнме? Алар белән серләшә, кайсы белән күбрәк икәнен белмим. Айгөлгә тоже барсын да сөйләп үтми, абыйсыдыр. Абыйсыдыр. Миңа әйбәтен генә сөйлиләр инде алар теге. Борчылмасын дип, абый белән дуслар әле дә шул киңәшләшеп торалар. Аллаһка шөкер. Айгөлне инде алар әзрәк теге бөтен проблемаларына да ниләр дип уйлыйм, чөнки Айгөл ул бик борчыла алар өчен. Шакырага барсын да әйтеп торалар. Саклыйлар аны да. Аразали ханым, Ришатның күп кенә хит булган җырларының авторы, шигырьләрен сез язасыз. Менә бу процесс сездә ничек үтә? Ул сезгә бер илһам килгәндә язылып куйган шигырьләрме? Әллә инде Ришат өчен махсус атап языламы ул? Ришат сораган буенча языламы ул? Махсуслары да бар. Вакытта ни булган шигырь кирәк. Уларны бер генә әйтми, артыннан ярып йөри башлый. Аннан соң әни утыр инде менә сиңа кыягаз, менә сиңа. Шайтып, шундыйлары да бар. Сез шуларга да язып бирәсезме? Бар андый вакытларда теге. Аларның уже вакытлары юк. Ул Алиясы да арттан ярып йөри. Монда чыксаң, бу шуннан торасың да язылган чаклары бар. Бар, йөрисең. Илһам көтүп. Ничектер язылмый. Ни өчен Ришат менән нәкъ сезнең җырларыгызны җырларга ярата дип уйлыйсыз? Белмим. Аның бит темасын ул бирә. Темасын улар даже ниндидер сүзләрен дә әйтеп бирә. Менә шушылай, шушындай җыр кирәк миңа. Шуңа да ул аларга ошыйдыр.
Аны неге мәгънәсе неге биш ул сөйләп бирә, менә шулай. Просто аны неге рифманы салырга кирәк. Сез структура бирәсез шуңа. Шигырьгә саласыз. Мин үзем бәләкәйдән шигырьләр яратам. Минем әнием кычкырып шигырь укый йөрә. Шигырь элек бит журналларны алабыз булай, журнал укыйбыз. Ничектер ул яклап кычкырып укыгачтан миңа аны кергәндер инде. Мин бәләкәйдән шигырь язгалый идем инде. И укырга яратам, менә әле дә яратам. Кайсы бер авторларны. Әни буларак Ришатның иң көчле яклары кайсы дип саныйсыз? Көчле яклары ул упертый, ничек була. Үзенең куйган максатка ирешә торган кеше. И көчле ул. Көчле. Кешесенә дә карамый ул. Менә бара бит үзен юлы буйлап. Хотя күп каршылыклар да булды бит инде. Аны бит инде монда теге, үзегез беләсез бит инде. Биш куллап каршы алмайлар Татарстанда тоже. Җырчылар күп, аның кебек җырчылар. Шуны җиңеп бара пока. Аллага шөкер. Инде хәзер мин әйтәм инде икенче төрле юнәлештә карарга кирәк. Гомер буе артист булып йөри алмыйсың бит. Ул нәрсә ди? Килә, әле килә инде. Уйларга кирәк диye. Разалия ханым, бала тәрбияләүдә иң үтемле тәрбия чаралары дип нәрсәне атыйсыз? Баланы киләчәктә менә сезнең горурлыгыгыз булсын өчен, дөрес, менә чын кеше булсын өчен ничек тәрбияләргә кирәк? Үзең тәрбияле булырга кирәктер дип уйлыйм. Беренчедән, гаиләдә булырга тиеш. Менә син шундый бул дигәннән генә бала, мин уйлыйм, алай булмый ул. Ул күрә бит. Менә әнисенең кеше белән сөйләшкәненә дә игътибар итә. Мин әле менә моны без манчуламам бит инде ул. Без дә яшь булдык. Теге Тормыш кудык. Әле уйлыйм, менә алар бит һәрберсен җитеп торалар. Менә шул, менә безнең әни шулай дип әйткән, менә булай дип әйткән. Менә шул ук нәнәйләр, әбиләр белән отношения күрә бит инде ул. Үзең әйбәт булырга кирәктер дип уйлыйм. Теге үзең кычкырышып, талашып йөргәчен, кажется, балалар да шулай булалар инде. Шул ук бер гаиләдә үскән балалар төрле булырга может. Шулай дип әйтәләр бит. Теге гаиләгә килгән балалар бер гаиләгә килми дип. Чөнки инде әти-әни дә һәр бала белән икенче төрле була. Шуңа һәрберсе төрле дә була. Шул бер семьяда үскән кешеләрдә төрле. Менә алар 3 бала, 3 төрлерәк. Бер төрле генә түгел. Ришат сезгә иде салып биргән. Менә бу әти-әни өчен инде баланың әҗер савабын күреп, менә бала рәхәтендә, балалар хөрмәтендә яшәүнең үрнәге. Яңа сез яши торган хәзер өегез Ришат салып биргән өйме? Мин әйтәм инде үзегезгә, безнең өебез бар. Аңа инде безне менә шундый матур нидә яшәтәсе килә. Үзегезгә түзегез Казанда дип әйтәм мин аңа. Аллага шөкер, менә үзләре кайтканда да яхшы бит инде. Конаклар килә безгә. Шулай. Хәзер инде күп кызларның күзе төшеп йөргән, инде тамашачыларның да никадәре Ришат Төхвәтуллин концертына килгән кызлар, аның бит инде кайчан өйләнер микән, кемгә өйләнер микән дип ул күзәтеп тордылар. Инде тамашачы да әле бер артист кызын, матур кызларны Ришатка димләп карады дип әйтәбез инде, менә пар килерләр иде дип. Һәм бүген инде ниһаять Ришат инде тормышын үзенең башлап җибәрде. Алия белән шундый пар килеп, матур итеп яшәп киттеләр. Сез Алия белән танышкан вакытыгызны хәтерлисезме? Белә идегезме инде аның турында? Беренче тапкыр күргәнегезне хәтерлисезме? Беренче тапкыр күрдем, алар шул авылда концертта килде. Алия
birinchi topqir. Men endi аны uzoq tutmas degan edim. Aytам, shu qizga uylanir endi degan. Ошаттыгыз эме биринчи? Әйе, бик. Ну, енді азгына көрдім аны. Татар қыз екен, шул келіп исәнләште. Şimdi Чишмәнеке, шулай деп сөйләшеп алдык. Авыл менән ничә елларга сузылды. Нигә? Ну, мин әйтәдер инде, аңардан да нене таба алмыйсың, әйбәтне. Дип, менә уйлады инде шушы гомергә хәтлек. Һәм барыбер кавыштылар. Әйе, Аллага шөкер, бик шатбыз. Менә шушы яңа өйегездә хәзер сезнең инде менә күптән түгел туй мәшәкатьләре гөрләп узды, килен төшердегез, бөтен юласын туры китереп, үзегездә костюмнар киеп. Нишләп менә алар инде заманча яшьләр аларга башка төрлерәк кирәк дип уйладыгызмы? Бөтен гореф-гадәтләрен туры китереп шулай менә үткәрдегез сез бу. Ул аны үзе дә аңламады. Килен төшерергә кирәк. Кирәкме ул аны? Бәйтем аның юласы шундай. Алланы андай юк булыр дип уйламады. Мин бит хәзер клубта эшли башладым, бер генә ел инде. Абзан шулай төшәдек. Костюмнар белән, теге каршы алып, бер буялалар. Алар бит әллә кайда хәтлек онытылмаган менә без. Соңгы 10 елда кәмедә алар менә. Авылда бит алдында юлалар эшләп киләләр һаман. Просто теге искә төшермәсәң, ул онытылырга может, югалырга может. Менә әле уйлап торабыз, без менә Ришатныкы күп кешегә ошады, безнең авыл халкы дәррәү бөтенсез чыкканнар. Шундай йолаларны кемгә кирәк, шундай услугалар эшләрбез дип торабыз менә клубта. Бик яхшы. Бу йолалар гореф-гадәтләрне яңадан торгызу кайтару. Яңадан торгызу, ул әллә кая китмәгән. Менә бер 10 ел тирәсе генә әле ул онытылып тора. Ничектер кеше икенче төрлерәк инде кафеда үткәрә башладылар бит инде. Ришатканың үзенә дә ошады ул. Әни белмәдем бит бу икән дип. Сез әле авылда маллар тотып, инде менә үзегездә эшкә чыгып, әле бердә бирешмичә бик актив тормыш алып барасыз. Бик күп еллар инде теге улымның балаларын карашты. Теге килен бит инде физика укытучысы булгач, аны декретта тотмадылар. Шул бәләкәй килеш карадым инде мин аларны. Үстеләр хәзер. Ничектер тик торып булмый. Тик торып булмый. Шундай не булды да предложение. Мин барып карыйм әле митем. Ну, хәзер икенче төрле, конечно, анда да эшләр уже күбрәк шул теге видео не шундай элекке кебек түгел, но менә шушындай ниләрне кертәбез уже үзебезнең эшебезгә. Розали ханым, менә сез Казанга килгәч, кунакка Ришатлар белән төрле чараларга, концертларга барасыз, урамда үтәсез. Ул вакытта инде әлбәттә Ришатка игътибар итәләр. Ой, бу Ришат бит бу диләр име? Янына киләләр. Менә монда бу вакытта сез нинди хисләр кичерәсез? Горурлык инде без. Аны Ришатны гына танымыйлар әле. Мине дә таныйлар. Берсендә шул теш белә йөргәндә маска кигәнмен. Теге золотое яблоко кырында басып тора. Күз генә күренеп тора инде. Бер кыз килде дә, сез бит Ришатның әнисе. Аптырадым. Шулай да танысыз, что ли? Ну, горурлык инде ул кеше таныгач, күргәч әйбәт. Розали ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Безне тыңлап, килеп, менә шулай Ришат турында, бала-чага турында кызыклы итеп сөйләгәнегез өчен. Инде күзләр тимәсен. Субханалла, менә шулай исән-сау гына, матур гына итеп яшәргә язсын. Әле киләчәктә аныкларыгыз артып торсын. Без инде тамашачы булар хәзер менә шул этабын көтәбез. Матур гына, бәхетле гаилә булып яшәсеннәр. Сезгә менә шулай гел горурланып яшәргә язсын. Күзегезгә яшьләр килсә дә, шул балаларыгыз белән горурланып, Аллага шөкер дигәннән генә булсын. Шулай булсын. Сезгә дә шул ук телекләр. Рәхмәт бик зур.